Тагын бер кат исәнмесез, хөрмәтле укучылар, чираттагы физика дәресе безнең тема механик эш һәм егәрлек. Дәресебезнең практик өлешен башлап җибәрик. Беренче сорау. Шома горизонталь боз өслегеннән шайба шуып бара. Шайбаның бозга ышкылуын һәм һава каршылыгын юк дип исәпләсәк, биредә эш башкарыламы? Шулай итеп, хөрмәтле укучылар, китерелгән мисалда безнең җисемгә тәэсир итүче бердән-бер көч ул аның авырлык көче һәм авырлык көче хәрәкәт итү юнәлешенә перпендикуляр юнәлгән һәм шул сәбәпле безнең бу очракта эш башкарылмый килеп чыга. Киләсе мәсьәлә: 20 тонна массалы җисемне тигез тизлек белән 1 метр биеклеккә күтәрү өчен никадәр эш башкарыла? Бу мәсьәләнең шешелешен сез шулай ук экраннардан күзәтә аласыз. 20 тонна ул 20 мең килограмм, димәк аның авырлык көче 200 мең ньютон. Авырлык көчен 1 метрга тапкырлыйбыз, килеп чыга 200 килоджоуль эш. Тагын бер мәсьәлә. Эшче 125 килограммлы йөкне 80 см биеклеккә 0,4 секундта күтәргән. Бу вакытта аның уртача егәрлеге ничәгә тигез? Шулай итеп, мәсьәләнең шешелеше: авырлык көче 1250 ньютон, эш 1250 тапкырланган 0,8 тигез була 1000 джоуль, димәк егәрлек 1000 бүленгән 0,4 секунд тигез була 2500 ватт, ягъни 2,5 киловатт. Тагын бер мәсьәлә: 75 киловатт егәрлекле мотор 1 тонна йөкне 75 метр биеклеккә күпме вакыт эчендә күтәрә? Димәк, мәсьәләнең шешелеше: авырлык көче 1000 килограмм тапкырлыйбыз 10-га 10 мең ньютон. Эш юл тапкырланган авырлык көче килеп чыга 750 мең джоуль. Егәрлекне табу өчен без эшне вакытка бүләбез. Димәк, 750 мең бүленгән 75 мең килеп чыга 10 секунд. Шулай итеп, хөрмәтле укучылар, без сезнең белән механик көч һәм егәрлек төшенчәләре белән танышып үттек һәм берничә мәсьәләләрне чишү үрнәкләрен карадык. Киләсе дәресләрдә инде физика дәресен өйрәнүне без дәвам итәрбез. Бүгенгә исә безнең чираттагы физика дәресе дә ахырына якынлашты. Безнең белән бергә булганыгыз өчен, караганыгыз өчен сезгә рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр исән-сау булыгыз.